بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дөреслектә бөтен мактау Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Без аны мактыйбыз, без аннан ярдәм сорыйбыз, без аннан гафу сорыйбыз. Без аңар иман китердек, аңар тәвәккәл кылдык. Һәм без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз инде начарлыклардан, инде начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркем дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркем дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Һәм шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның илчесе иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, мусульман хәлендә генә, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә. Я әйюһен нәсу таку раббакум аллази халакакум мин нәфси вахида. Әй кешеләр, Раббыгыздан куркыгыз, кайсы сезне ди бер кешедән бар кылды ди. Ва халака минха зауҗаха һәм шушы кешедән хатын-кызны бар кылды ди. Ва бәсә минкум риҗалан кәтира ва нисаа. Һәм шушы ике кешедән дөньяга күп итеп ир-атларны һәм хатын-кызларны дөньяга җибәрде, чәчте ди. Ваттакуллаһа аллази тәсәәлүнә бихи вәл архам. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Инналлаһа кана галәйкум ракиба. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезне контрольдә тотучы булды. Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа кулу каулан сәдида. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз һәм яхшы сүзне генә сөйләгез, ди Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә. Бисмиллахи рахмани рахим, ассалату вассаламу галя расулиллахи ва аля сахби аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Безнең динебез өнди сукыр килеш ышанырга түгел, ә дәлилләргә карап. Ягъни дәлил бар икән ышанырга була, дәлил юк икән ышанырга ярамый. И хәтта дөньяда да нәкъ шулай килеп чыга. Мәсәлән, берәр кеше күрәбез, көн саен иртә белән йөгереп йөри икән. Моның убеждение бар, то, что әгәр дә иртә белән йөгереп йөрсәң, үзенең сәламәтлеккә файда кирәк икән дип. Ул шундый убеждение килгән. Чөнки моны доказать иткәннәр инде, иртә белән шулай дип йөгереп йөрсәң, сиңа сәламәтлеккә файда килә дип. Ул шуның өчен иртә белән йөгереп йөри. Яисә кемдер тояклар тотып, мәсәлән, ничәдер километр йөри. Ул да доказано то, что ул кешегә файда китерә дип. Кемдә, мәсәлән, ашаганда күп ашамый, мәсәлән. Белә күп ашасан, ул вакытта зыян килә дип, ул да тоже доказано. Мәсәлән, охотник бар, аучы, аучы бар икән. Ул да теге эзләргә карап, шул эзләргә карап таба, кая куян бар, кая куян юк, кая нәрсә бар икән дип. Ягъни тоже дәлил эзли, каян менә шушы теге эзләргә карап инде. Врачка киләбез, мәсәлән. Врач сине белми нәрсә белән авыртасың син, пока сине исследовать итми. Тегендә җибәрә, монда җибәрә, теге анализлар анализларга карагач кына ул белә, диагноз куя, шуннан соң гына сиңа лечение бирә. Ягъни бу да дәлил булып тора. Бу да доказательство булып тора. Әмма, мәсәлән, тарихны без ничек беләбез? Тарихны беләбез, тарихчылар безгә хәбәр китергән, хәбәр аркылы. Әмма Коръәнгә килсәк, ничек без белә алабыз, то, что Коръән Аллаһның сүзләре икәненә? Шундый наука бар, фән бар, Игъҗазул Коръән дигән. Ягъни Коръәннең могҗизасын исследовать итәләр. Галимнар инде. Нәрсә ул игъҗаз, нәрсә ул могҗиза? Могҗизаның мәгънәсе кешенең көче җитми моны эшләргә. Гади кеше моны эшли алмый. Аның көче, кодрәте җитми, хотя хәтта приборлар белән булса да. Һәм ученыйлар, галимнар шушы Коръәнне исследовать иткәннәр. И тапканнар бик күп аятлар могҗизаны. Ну, Коръән ул бөтен аятлар могҗиза, но бүгенге көндә тапканнар 900 аять тапканнар дип бер хәзрәт әйтә инде. Мәсәлән, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мәсәлүл ләзина иттахаду мин дуниллаһи аулияа кәмәсәлил анкабут. Иттахазат бәйтән ва инна ауханал буюти ла бәйтул анкабут." Ләү кану я'ламун Аллаһ Тәгалә әйтә, Анкабут сүрәсе, Үрмәкүч сүрәсе 41 нче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни кем дә кем, мәсәлән, сынымнарга табынучы ди. Ягъни үзләренә сынымнарны итеп, үзләренә дус итеп алганнар ди. Алар шуңа ошаганнар ди. Алар ошаганнар ди үрмәкүчкә ди. Үрмәкүч үзенә йорт алды ди. Дөсектә иң начар йорт, самый слабый йорт ди Аллаһ Тәгалә әйтә, үрмәкүчнең йорты ди. Чөнки салкында да булышмый, һәм яңгыр яуганда да булышмый. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, самый слабый, самый зәгыйфь йорт ул үрмәкүчнең йорты ди. Без беләбез бит үрмәкүч, анда яңгыр яуса да булышмый, җил өрсә дә булышмый. Кул белән болай гына иттең, сразу ваттың аны. И монда галимнәр әйтәләр, карагыз ди, әгәр дә кем дә кем арабча белә икән, монда Аллаһ Тәгалә әйтте, иттахазат дип килә. Иттахазат ахырында т куелган. Т куелган дигән сүз женского рода. Ягъни наука доказать иткән, үрмәкүч женского рода йорт ясый. Ә мужского рода йорт ясамый икән. Ә каян белгән Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху 1400 еллык ел элек то, что үрмәкүч хатын-кыз именно йорт ясаганын. Ул аны бит исәп итмәгән, аның бит укый да яза белмәгән ул аны. Менә әле галимнәр әле яңа белгәннәр, то, что теге үрмәкүчнең йортны ясаучы, ясаучы хатын-кыз икән, җенестән теге ир кеше ясамый икән. Аллаһ Тәгалә бер хәреф белән генә әйткән, Т дип ахырына куйган, бу означает то, что женского рода. Бөтен дөньяны алсаң, дөнья күләмендә, хоть Африкада, хоть бездә, хоть бөтен җирдә исследовать иткәннәр, бер үрмәкүч тә ир кеше үзенә йорт салмый икән, ә хатын-кыз сала икән. Аннары икенче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә: "Әз-занияту ва-зани фаҗлиду кулла вахидин минхума ми'ата җалдах." Зина кылучы хатын-кызга, зина кылучы ир-атка ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр икесенә дә йөзәр мәртәбә сугыгыз ди. Ягъни шәригать буенча, дин канун буенча Бу көндә ул дин кануны, шәригать э, действует итә Саудовская Аравиядә. Зиначыны итеп тапсалар, ягъни доказать итсәләр, что ул зина кылды икән, әгәр дә ул өйләнмәгән икән, или кияүдә түгел икән, аңар 100 тапкыр сугыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни майданга чыгаралар кеше янында и сугалар 100 мәртәбә. Өйләнмәгән булса бу. Өйләнмәгән булса. Өйләнгән булса, таш белән атып моны үтерәләр икән. Шундый җәза ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә Нур сүрәсе 2 аятьтә. И карагыз ди бер хәзрәт әйтә, әз-занияту вәз-зани ди. Беренче урынга Аллаһ та куйды зина кылучы хатынны ди, икенче урынга куйды зина кылучы ир-атны ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә беренче урынга куя икән, димәк, ул более распространенный дөньяда икән. Зиначы хатын-кызлар күбрәк зиначы ир-атларга караганда. Хәтта хатын-кызлар ир-атлар караганда да күбрәк килеп чыга. Чөнки ир-атлар сугышта үләләр, хатын-кыз өйдә. И хәзер монда хәтта безнең авылга карасаң да күбрәк ир-атлар үлә, ә хатын-кыз әле яши. И шунда белеп була то, что зиначы хатын Зиначы ир-атка караганда күбрәк икән дөнья күләмендә. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушы аятны кешеләргә укыганда каян белгән ул, что зиначы хатыннар дөньяда дөнья күләмендә күбрәк икәнен? Нур сүрәсе икенче аят. Бу да дәлил булып тора, то, что Коръән Аллаһ Тәгаләдән иңгән икәненә. Муҗиза булып тора. Өченче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әс-сарику вәс-сарикату Фактагу әйдияхума җәзаан бима кәсәбә нәкәлән миналлахи валлаху газизун хаким. Әл-Мәйдә сүрәсе 37 нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Урлаучы ирнең һәм хатынның кәсеп иткән явыз гамәлләренең һәм Аллаһ Тәгаләнең җәзасы өчен кулларын кисегез, ди. Аллаһ Тәгалә карактан үч алырга кодрәтледер. Маслихат кылып, җәзасын кылучыдыр. Мәидә сүрәсе 38 нче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Икара Гази хәзрәт әйтә, шушы аятькә Әс-сарику вәс-сарикату дип килә. Әс-сарику беренче урлаучы ирнең дие, аннары хатын-кызның дие. Аллаһ та беренче урынга куйды хат ир кешенең урлаучыны, аннары хатын-кызны. Ягъни дөнья күләмендә алсак, урлаучы ир-атлар күбрәк икән хатын-кызга караганда. Ни сәбәпле шулай? Чөнки семьяны туйдырасы бар. Семьяны кем туйдыра? Ир кеше бит инде. Семьяны туйдырасы бар, урламыйча булмый. Табарга кирәк дип әйтүчеләр, и шуның өчен ир, теге урлаучы ир-атлар күбрәк хатын-кызга караганда. Бу да могҗиза булып тора, чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху 1400 еллык аны белмәгән, каян белгән ул аны? Аңар Аллаһтан хәбәр иңгән. Аннары дүртенче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза раау тиҗаратан ау лахман инфадду илейха ва таракука каима. Кул ма индаллахи хайрун минәл лахви ва минәт тиҗара. Валлаху хайрур разикин." Җомга сүрәсе 11 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза раау тиҗаратан ау лахман" Кайчан алар күрделәр дие сәүдәне дие. Һәм күрделәр забаваны, уенны ди. Алар таралдылар ди. Һәм сине баскан килеш калдырдылар ди. Кул ма гиндаллахи хайр, әйт син аларга ди, Аллаһ каршында хәерлерәк ди әйберләр ди. Минәл лахви һәм уеннардан хәерлерәк ди. Һәм сәүдәдән хәерлерәк ди. Валлаху хайру разикин, Аллаһ Тәгалә иң ризыкландыручы, иң хәерле ризыкландыручыдан, ризыкландыручылардан ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Җомга сүрәсе 11 аят. Хәзер шушы аятны разбирать итәбез. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәккәдән Мәдинәгә күчкәннәр. Динне тотарга рөхсәт булмагач. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху анда этот кушты мәчет салырга. Мәчет салдылар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху мәчетен салдылар. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху җомгада хутба биргәндә, и как раз алар караван көткәннәр икән. То есть дигәндә сәүдә белән караван килергә тиеш булган. Аларның товарларын алып килгән һәм сәүдә килгән вакытта анда уеннар да килә. Теге шутлар анда, теге цирк кебек әйберләр, чтобы сәүдә күбрәк булсын, сәүдәгә күбрәк кеше җыелсын дип инде. Тик шундый развлекательный программа ясаганнар инде. И монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хутба биргәндә берсе керде дә, караван килде дип кычкырды ди. И күп кеше раз киттеләр сразу теге сәүдәшләре белән инде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху җомга хутба укыганда үзе генә калды, берничә сахабаны калды. И Аллаһ Тәгалә шул мәсьәлә буенча аят иңдерде. Нәрсә дип? Вә иза рау тиҗаратан, кайчан алар сәүдәне күрделәр, ди, һәм забаваны күрделәр, ди. Алар разошлись, ди, то есть киттеләр, ди, сине менә шушы минбәр өстендә, минбәрдә калдырдылар, ди. Аллаһ Тәгалә, галимнәр әйтәләр, беренче урынга куйды монда. Нәрсә дип? Сәүдәне, ди. Ягъни беренче кешене матый торган әйбер намазда нәрсә ул? Эш, сәүдә. Ни өчен намаз укымыйсың, әйтәсең? Вакытым юк, эшем күп, сәүдә кылырга кирәк. Аллаһ Тәгалә мондый урынга куйды сәүдәне. Ягъни ни өчен кеше мәчеткә намазга килми? Чөнки сәүдә бар, чөнки теге эш бар, бу эш бар, шул сәбәпле килми. Аллаһ Тәгалә шуны белеп, шуның өчен беренче урынга куйды сәүдәне, аннары куйды забаваны. И аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул ма индаллахи хайрун минәл-лахви ва минәт тиҗара. Әй син дие. Аллаһ каршында дие. Менә бу намаз уку, хутба буламы, тыңлау, җомга килү. Шушы сәүдә караганда, то есть забава караганда беренче урынга куйды Аллаһ Тәгалә. Аннары сәүдә караганда бу хәерлерәк ди. И монда Аллаһ Тәгалә перевернул, беренче урынга куйды забаваны. Ни өчен? Чөнки сәүдә белән килгәндә анда забава да булган, анда теге цирковой нәрсәләр булган, бәлки тагын нәрсәләр булган. И кешене, кешене намаздан туктата торган нәрсә ул забава икән тоже. Забава. Теге уен шундый буламы ул, һәм башка бәйрәмнәр буламы, шундый әйберләр икән. Аннары тагын бер аятта кулу мин самарики ида асмара. Аллаһ Тәгалә әйтә, җимешләрне, фруктларны ашагыз ди, алар җитешкәч ди. Галимнар тикшергәннәр, галимнар әйтәләр, җитешмәгән нәрсәне, җимешне ашау ул тәнгә зыян китерә ди. Аллаһ та безгә аны әйткән инде 1400 ел элек. Әле галимнар моны яңа белгәннәр, то что җитешмәгән продукт ул кешенең тәненә зыян китерә ди. Аннан тагын аят: "Инна фи халки самавати вал ард". Дөслектә күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди. Вахтилафи ләйли ван нахар. Төннең һәм көннең алышуында ди. Вал фулки ләти таҗри фил бахр. Һәм корабльнең диңгездә баруында ди. Бима янфагун нас кешеләргә файда китерә торган нәрсәләр, бик күп аятлар, муҗизалар бар ди. И хәзрәт әйтә, карагыз, ди, Аллаһ Тәгалә монда безгә әйтә корабльне. Корабль су өстендә йөзә. Су өстендә йөзә икән. Мәсәлән, әгәр дә без суны агызсак, ну, мәсәлән, бер җиргә икән, ул тамчы булып ята, ягъни түгәрәк. Ни сәбәпле шулай микән? Чөнки физик, физик яктан бар натяжение дигән нәрсә. Ул аны тарта. Ни сәбәпле шулай? Чөнки су өстендә бар тонкий-тонкий кечкенә пленка икән. Ну, бармакны тактым, тишне шунда булды инде. Но галимнәр әйтәләр, әгәр дә шушындый су өстендә пленка булмаса, ди, корабльләр йөзә алмыйлар икән, ди, баталар сразу же. Именно шундый кечкенә генә тонкий-тонкий пленка шундый тонны-тонны корабльләрне тота икән. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху моны каян белгән? 1400 ел элек. Ул аны беркаян да белә алмаган, аңар Аллаһ Тәгалә хәбәр иткән шушы вакытта икән. Шуның өчен Коръәнне без укыганда, чтобы безнең иман артсын өчен, кирәк тәдәббур дигән әйбер. Тәдәббур размышление. То есть уйлап, фикерләп Коръәнне укырга кирәк, һәр аятны. То есть без Коръән аятны укырга тиеш, уйлап, фикерләп, без аны ничек уйлап фикерли алабыз? Галимнәрнең сүзләренә карап, тәфсирләргә карап. Чөнки без Коръән укысак, без анда күп әйберне аңламыйбыз. Ә аңлар өчен кирәк галимнәрнең сүзләрен, безгә галимнәр тәфсир кылганнар, шуны укып ин. И аятны укыганда нужно размышлять. Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә, "Фәлә тадаббарул Коръән ам галя кулубиким кулубин акфалуха." Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәннән алар уйламыйлармы ди, фикерләмиләрме ди Коръән буенча ди. Яисә аларның йөрәкләрендә йозак бар ди. Аллаһ Тәгалә безгә әмер бирә Коръән буенча Коръән Коръәнне укыганда размышлять итәргә икән. Бу Мухаммад сүрәсе 24 нче аят. Шуның өчен Коръәнне укыганда шундый рәвештә укысак, безнең иманыбыз өскә менә икән. Ә иманыбыз өскә менми ни сәбәпле? Чөнки без Коръәнне укыганда размышлять итмибез икән. Шуның өчен Коръәнне нужно изучать, аны анарга кирәк, аны укырга кирәк, аны тәфсирен карарга кирәк. Шул вакытта гына кешенең иманы өскә менә икән. Аннары 80 нче елларда, 20 гасырда кайчан компьютерлар барлыкка килде, кайбер галимнар, кешеләр Коръәнне, Коръәнгә, Коръәнне компьютерга керткәннәр. Компьютер чыгарган көн дигән сүз, көн дигән сүз 365 тапкыр чыга икән. То есть Коръәндә көн дигән сүз повторяться итә 365 көн, 5 тапкыр, то есть 60 365 тапкыр кабатлана икән. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху моны каян белгән? Ай дигән нәрсә 12 тапкыр кабатлана икән. Менә бу безнең Коръәнебез нинди зур могҗиза була икән. Әгәр дә без Коръән укысак, безнең иманыбыз өскә менәр иншаллаһ. Субханакаллаһ бихамдик, әшһәдү ә ла илаһә иллә астагфирука ва атубу илейк. Вассаламу алейкум. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين من آخر السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وأمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقيم الصلاة.